Безнең беренче сораубыз сезнең кичкенә вакытыгызга, бала чагыгызга кагыла. Сез кичкенә вакытта нинди идегез? Мен үзем зур гаиләдә тудым инде. Безнең 5 балабыз. Мин иң тәпчеге бик яшьли әтисез калдым. Шуңа күрә әни бер үзе генә 5 баланы тергезде. Бала чактан ук мин инде бик җитди идем. Мәсәлән, кибеткә керәсең, теге башка бала әни моны ал, тигене ал дип сораса, мин инде ул вакытта ук аңлый идем. Акчада бик кытлык булгандыр инде, шуңа күрә сорамый идем. Әни үзе алса ала, теге әллә нигә бер шуңа да бик рәхмәтле булып йөрим инде. Шундыйрак язмышлар. Сез бәләкәй вакытта кем булырга хыяллана идегез? Бәләкәй вакытта аучы булырга хыяллана идем. Каян килде бу хыял, ничек? Минем әти бит инде теге хобби буларак инде аучылык белән, балык тоту белән шөгыльләнә иде. Ул вакытта теге төрле союзлар бар иде, аучылар берлеге, балыкчылар берлеге, ул шунда да теркәлгән иде. Һәм яшьтән үк шуларны күреп, әти мәсәлән көз көне даими рәвештә үрдәкләр алып кайта, кабан дуңгызлары, мине дә бер-ике тапкыр алып барганы булды. Менә шуны күреп үсүнең йогынтысы булгандыр дип уйладым инде. Хәзер дә бар инде ул хыяллар, ләкин ул хыял булып кына калыр дип уйлыйм. Чөнки тормыш хәзер башка якка китте. Хәзер сезнең нинди дә булса хоббигыз бармы эшегездән тыш? Бар. Мин бит 9 классны бетергәч, мин кердем СПТОга, ул вакытта СПТОлар бар иде. Эретеп ябыштыручыга укыдым мин. Аннан соң бик күп вакытлар ул һөнәрем теге укып бетергәч торып торды. Менә күптән түгел генә 1-2 ел элек мин яңадан шул һөнәрне кайтардым да, мин хәзер буш вакытларда йорт җиһазлары эретеп ябыштырам. Ул теге лофт стиле дип атала инде. Һәм теге таныш-белешләргә, дусларга кемгә нинди ярдәм кирәк, тимер я агач белән бәйле теге мунча пичләре, гаражтар, теплицалар, шуларны эшлим. Барыбер теге төп профессияннан әз генә күчеп тору, төп профессиягә бик нык ярдәм итә ул, әз генә ял итеп тору. Һәм тагын бер шаян сорау, сезнең балачакта кушаматыгыз бар идеме? Бар иде. Булмаска. Минем теге үземнең авылда кушаматым юк, олмаз гына диләр, ләкин безне әни теге без күп бала булгач, җәйгелеккә әбигә күрше авылга иске шөгыргә җибәрә иде. Шунда ук кайта иде әнинең сеңлесенең кызлары. Алар мине чумазик дип йөриләр иде. Чөнки мин ул вакытта бик бәләкәй идем, урамда уйный, минем борыным теге тузан белән кара була иде, шуннан калган иде ул. Ул чумазик алар өчен бер 16 яшькә кадәр барды. Бик ачуым килде. Менә хәзер инде сез үзегезнең шушы яшегездән торып, яшүсмер алмазга дип әйтегез, нинди киңәшләр бирер идегез? Үзегезнең яшь чагыгыздагы алмазга нәрсәләр теләр идегез? Беләсезме, мин укы дип әйтер идем. Чөнки мин теге укымадым түгел, укыдым, ләкин кирәккәнчә түгел дип уйлыйм инде үземчә. Мин мәсәлән берәр психологка укырым өстәмә рәвештә шул вакытта. Һәм беләсезме, хәзерге элек тә ул бик мөһим, ләкин хәзерге тормышта, әгәр дә синең белемең булмаса, теге балай укып кына чыксаң, диплом булу ул бер әйбер, белем булу ул бөтенләй башка әйбер. Шуңа күрә хәзерге вакытта белем бик мөһим дип уйлыйм. Ярар, рәхмәт бик зур сезгә әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Кызыклы булды.